Сәйдә, сөйләп үз әле сезнең мәктәпнең үзенчәлеге нидә икән? Безнең мәктәптә кызлар гына яши һәм укыйлар. Безнең мәктәптә икенче шәһәрләрдән кызлар килгәннәр бар. Чаллыданмы, Кырымнан кызлар бар, Екатеринбургтан кызлар бар. Һәм безнең 2 класс шәһәр класслары бар, анда малайлар укыйлар. Миңа безнең мәктәбебез бик ошый, чөнки 3нче гимназиядә инглиз теленә басым ясала. Сәйдә әйткәнчә, монда кызлар гына инде укый. Нәрсә безгә бик тә ошый, чөнки без алар белән аралашабыз. Безнең мәктәбебездә бар төрле түгәрәкләр. Түрек теленә, инглиз теленә. Мне нравится готовить, а в этой гимназии есть уроки кулинарии. У меня есть опыт как-то готовить новые вещи, новые блюда. Также мне нравится здесь, как готовят к экзаменам. Например, по средам у нас есть кружок русского языка, и там мы готовимся к ППРам и в 9 классе к будущему ОГЭ. Сыйныфыгызда гел кызлар гына укый, әмма мәктәптә дә шулай ук. Ничек соң моны егетләрсез укуы моңсу түгелме? Мин 1-4 класска хәтле малайлар белән укыдым һәм малайлар алар тавышлы. Берләшеп булар. Апалар сыман безгә кызлар алар булышалар. Малайларсыз безгә уңайлырак, дәрестә җавап биргәндә дә куркмыйча әйтә алабыз.